Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студиядә Илгиз Шәкуров. Иң элек бүгенге яңалыклар турында кыскача. Демография мәсьәләләре һәм авыл җирендә яшәүчеләрнең тормыш шартларын яхшырту. Недостаточная инфраструктурная обеспеченность и низкий уровень оплаты труда способствуют миграционному оттоку населения и снижению рождаемости. Россия Иминлек Советының Казанда узган күчмә утырышында нинди мәсьәләләрне күтәрделәр? Бу хакта Гөлнар Сәхетдинова. Усат битәсендә кичкенә кызны эт талаган. Халык этләрдән куркып урамга чыкмай. Балалар белән куркыныч чыгарга, мәктәпкә куркыныч барырга. Сукбай этләр өчен кем җавап бирергә тиеш? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Татарстанда шәшү эшләрен бу атнада тәмамларга җыйналар. Бик күп эшләнә, бик күп инвестиция кертелә. Узган елда булдык. Кемнәр алдынгылар рәтендә, кемнәрнең әле эшкәртәсе мәйданнары күп. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Татарча сөйләшә торган робот спектакльдә катнашачак. Апошны һөнәрләр күп булсын иде, ул өчен мәгънәсендә өчен экскурсоводлар кебек инде үзен тотачак. Тинчурин театры һәм Тукай музееның уртак яңа иҗади проекты турында Илгиз Шәкуров. Бүген Казанга эшлекле сәфәр белән Россиянең Иминлек Советы сәркатибе Николай Патрушев килде. Ул бездә 2 көн булачак. Аэропортта аны президент Рөстәм Миңнеханов белән Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров каршы алдылар. Беренче эш итеп алар Казан Кремленә юл тота. Монда федераль кунак белән очрашуга Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев тә кушыла. Казан Кирмәне буйлап экскурсиядан соң алар губернатор сараенда очрашу уздыра. Бердә Рөстәм Миңнеханов Николай Патрушевка ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Бүген Казанда Николай Патрушев Россия Иминлек Советының күчмә утырышын уздырды. Башкаланы сайлаганнары өчен президент рәхмәтен җиткерде. Утырышның темасы бик мөһим. Халыкның тормыш сыйфатын яхшырту өчен ил җитәкчелеге тарафыннан чаралар күрелә, ди Рөстәм Миңнеханов. Очрашуда Россиягә карата кертелгән санкцияләр вакытында транспорт һәм энергетика иминлеген тәэмин итү турында да сөйләштеләр. Шулай ук Идел буе федераль округы төбәкләренең социаль-икътисади үсеше хакында сүз булды. Большое спасибо за мероприятие, которое пройдет сегодня. Много в стране в последнее время делается в части вопросов демографии, выплаты детям, поднятие роста. Все это говорит о том, что уровень жизни людей он был достойный. Бүген исә утырышта демография мәсьәләләре һәм авыл җирендә яшәүчеләрнең тормыш дәрәҗәсен яхшырту турында да сөйләштеләр. Эш шунда ки, Идел буе федераль округында соңгы 5 елда авыл халкы 350 мең кешегә кимәгән. Хәлне ничек үзгәртергә? Николай Патрушев уздырган очрашуга Идел буе төбәкләре җитәкчеләре, федераль министрлык вәкилләре җыелган иде. Бергәләп шушы мәсьәлә хакында фикер алыштылар. Бу өлкәдә ниләр эшләнә? Халык авылдан китмәсен өчен нәрсә тәкъдим итәләр? Гөлнар Сәйфетдинова репортажы. Наше совещание проходит в условиях острого геополитического кризиса. Дөньяда вазгыять катлаулы кала. Бу шартларда ил төбәкләрендә иминлекне тәэмин итү мәсьәләсе аеруча да актуаль. Бүген авыл җирендә халыкның 4тән 1 генә яшәсә дә, аларның икътисад үсеше азык-төлек белән тәэмин итүгә керткән өлеше зур, ди Николай Патрушев. Әмма соңгы 5 елда Идел буе төбәкләре авылларында халык 350 мең кешегә кимәгән. Наибольшее сокращение численности сельского населения Аеруча Башкортстан, Оренбург һәм Киров өлкәләрендә авыл халкы кимей, авылда яшәүчеләрнең тормыш шартлары да, керемнәре дә шәһәрнекеннән калыша. Хезмәт хаклары икътисадтагы уртача суммадан 28%-ка кимрәк, эшсезлек дәрәҗәсе югарырак. Авыл табибы программасының күрсәткечләре үтәлмәгән, укытучылар җитми, мәктәпләрнең матди-техник базасын начар, капиталь ремонт кирәк, мәдәният учаклары искерә. Николай Патрушев кимчелекләргә дә, казанышларда да туктала. в стране есть немало примеров, в том числе в Татарстане. Уңай мисаллар да күп. Шул исәптән Татарстанда авыл җирендәге бистәләр яңара. Җитештерү урыннары барлыкка килә. Инженерлык, социаль инфраструктура үсеште. Бу тәҗрибәне таратырга кирәк. Авыл җирлекләренең тотрыклы үсеше демографик хәлне яхшыртыр, авылдан китүчеләр кимер, агросәнәгать үсеше азык-төлек куркынычсызлыгын тулысынча тәэмин итәр дип ышанам.
а за счет развития агрокомплекса укрепит продовольственную безопасность. 2020 елдан илдә авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы эшли. Анда бөтен төбәкләрдә катнаша. На федеральном уровне и в регионах проводится большая работа. Федераль дәрәҗәдә һәм төбәкләрдә эш алып барыла, әмма күрелгән чаралар әлегә көтелгән нәтиҗәне бирмәде. Аерым бер урында аерым бер проектны тормышка ашыру белән генә шикләнергә кирәкми. Авылда яшәүчеләр нигездә юлсызлыктан зорлана. Медицина хезмәтен күрсәтү дә шәһәрдәге кебек түгел. Исерткеч эчемлекләр суррогат продукциядә тискәре нәтиҗәсен бирә. Татарстанда халыкның 23% авыл җирендә яши. Соңгы 5 елда бу күрсәткеч кимемәгән. В 2020 году в республике удалось стабилизировать темпы снижения рождаемости благодаря сохранению социальных гарантий государства в отношении семей с детьми и новым мерам демографической политики. Их результатом стало увеличение доли численности родившихся в сельских местностях. Авылда урыннарын булдыру фермерларга грантлар аша ярдәм фаплар, мәдәният йортларын төзү булар барысы да җир кешесенең яшәү шартларын яхшырту өчен башкарылган эшләр. Әлеге программаларга ихтыяҗ бар һәм алар дәвамлы булачак, ди Рөстәм Миңнеханов. Повышение качества жизни на селе проводится в рамках республиканских программ. Так, по прошлому году в республике было реализовано 44 программы на общую сумму 50 миллиардов рублей, из которых 7 миллиардов были направлены на строительство объектов на сельских территориях. Утырышта авылда ярлылыкны киметү, халыкның сәламәтлеген ныгыту, белем дәрәҗәсен күтәрү, яшәү шартларын яхшырту өчен төрле төбәкләрдә алып барылган эшләр каралды. Иң яхшы тәҗрибәләрне ил буенча кулланырга тәкъдим иттеләр. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов утырышта катнашучыларга республикада язгы чәчүнең ничек узуы хакында да җиткерде. Бу да азык-төлек куркынычсызлыгын тәэмин итүдә әһәмиятле күрсәткеч. Һава шартларын исәпкә алып, якын көннәрдә чәчүне төгәлләргә җыеналар, терлек азыгын әзерләү эше дә башлана. Прошлый год был очень сложный, но мы сумели сохранить поголовье, удержаться, но надеемся, этот год будет более благоприятным. Николай Патрушев шулай ук Кол Шәриф мәчетендә һәм Казан Изге-Ана соборында булды. Аны Рөстәм Миңнеханов белән Игорь Комаров озата йөрде. Соборда Николай Патрушевка гыйбадәтханәне торгызу этаплары турында сөйләделәр. Соңрак җитәкчеләр 2020 елның ноябрендә вафат булган митрополит Феофан каберенә чәчәк салды. Кол Шәрифтә исә кунакларга экскурсия уздырдылар, мәчетнең үзенчәлекле архитектурасы белән таныштырдылар. Татарстанда ислам үсеше турында да сөйләшү булды. Бүген Иминлек советында катнашыр өчен Казанга Идел буе төбәкләре җитәкчеләре дә килде. Рөстәм Миңнеханов Башкортстан башлыгы Ради Хабиров белән күрешеп сөйләште. Ике республика арасында товар әйләнеше бүгенгә 34 миллиард сум тәшкил итә. Аеруча Татнефть, КАМАЗ, Суднолар төзү корпорациясе, Татспиртпром, Казан Оргсинтез оешмалары актив эшли. Казан Кремлендә ике яңа килешү төзелде. Аларның берсе төбәкләр арасындагы чикләрне билгеләүгә кагыла. Икенчесе хөкүмәт-ара сәүдә-икътисади, фәнни-гамәли, иҗтимагый, мәдәни хезмәттәшлек белән бәйле килешү тормышка ашыру юллары буенча. Җитәкчеләр белдерүенчә, хәзерге шартларда төбәк-ара хезмәттәшлек зур мәгънәгә ия. Еще раз вам насыпь болсон. Мы очень искренне вас приветствуем. Любое время оказания. Так получилось, что вот два таких больших событий происходит у нас в столице. И мы очень искренне рады вас видеть. Самое главное, мы сегодня подписали документ, дорожную карту, которая позволяет нам дальше двигаться в выполнении наших соглашений. С открытым сердцем приезжаем в Казань, в Татарстан. Казанга, Татарстанга һәр вакыт ачык күңел белән киләбез. Чөнки сез безнең тугандаш республика, без тугандаш халыклар. Бүгенге шартларда төбәк-ара элемтәләр, бигрәк тә Татарстан белән Башкортстан арасында аеруча да зур әһәмияткә ия. Очень рады, что подписали дорожную карту по реализации нашего соглашения. Якутскида июнь ахырында Татарстан көннәре узачак. Ул 22-сеннән 24 июньгә планлаштырыла. Программага кертелгән күп санлы чаралар белән бер рәттән якутларның Ысаак бәйрәме һәм Сабан туе оештырылачак. Әзерлек мәсьәләләре буенча бүген Саха-Якутия төбәгенә Татарстан премьер-министры орынбасары Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәхрәзиев килде. Безнең делегация вәкилләре иң беренче булып Якут совет әдәбиятына нигез салган Платон Аюнки һәйкәленә чәчәк салды. Татарстан көннәренә әзерлек белән танышып, милли бәйрәмнәр узачак. Усть-Хатын архитектура-этнография комплексы Татарстан-Якутия дуслыгы аллеясы барлыкка киләчәк урынны караячаклар. Июнь ахырында бирегә Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге делегация килер дип көтелә.
Когда мы говорим Республика Татарстан и татары, Татарстан татарлар дигәндә беренче чиратта Сабан туены күз алдына китерәләр. Якутия дигәндә милли бәйрәм Саах турында әйтәләр. 25 июньдә Якутиядә ике бәйрәм бергә узачак. Монда да татарлар яши, аларның үз тарихы бар. Еллар дәвамында алар да республика икътисады үсешенә өлешен кертә. Республика Татарстан и Республика Саха-Якутия. Татарстан һәм Саха-Якутия республикалары 100 еллык юбилейларын билгеләп үтте. Узган ел без Казанда идек. Мәдәният, тел охшашлыгы, икътисады үсеше төбәк булуыбыз берләштерә. Уртак проектларыбыз бар. Сәнәгать, туризм, эшмәкәрлек, авыл хуҗалыгы тармагында аларны тормышка ашыру буенча эшлибез. Саха-Якутия Республикасы көннәре Татарстанда бір ел элек узды, күргәзмә, форумнар, эшлекле сөйләшүләр булды. Якутия башлыгы Айсын Николаев җитәкчелегендәге делегация берничә көн Казанда иде. 2021-2023 елларга исәпләнгән чаралар исемлеге расланды. Әлеге килешү уртак хезмәттәшлекне күздә тота. Төбәкләр икътисад, мәдәният һәм социаль тармакта тыгыз элемтә урнаштыруны ният итә. Саха-Якутия делегациясе үз төбәкләренең инновация, инвестицияләр, туризм, мәдәни яктан үсешен тәкъдим итте. Сораштыруда катнашкан казанлыларның яртысыннан артыгы быел Россия буйлап сәяхәт итәчәген белдергән. Нинди урыннарга күбрәк баралар һәм үзебездә ял итү күпмегә төшә? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Язгы кырешләре Татарстанда бу атнада тәмамланачак. Әлегә мәйданнарның 91% чәчелгән. Бу хакта бүген республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров журналистларга сөйләде. Май дәвамында яуган яңгырлар эш барышын тоткарлый, әмма шул ук вакытта җирне дымга байыта. Хәзер бурыч җәйге кырешләрен тиешенчә башкару. Үсемлекләрне корткычлардан, чүпләннәреннән саклау, вакытында тукландыру, терлекләргә азык әзерләү. Рания Абдрахманова тулырак. Күрәсез туфрак ничек? Кирмидә. Кирмидә. Авыл хуҗалыгы институтының тәҗрибә кырларында май яңгырларының туфракка китергән зыянын күрсәтәләр. Җирислеге тыгызланган, чәчелгән культуралар тишелеп чыга алмый. Хәзер күп кенә хуҗалыкларда, күп кенә урыннарда корка була инде. Шул каты слойны орлыклар бәреп чыга алмыйлар. Шул ук вакытта туфракта дым күп. Ул тишелеп чыккач үсемлекләргә файдага булачак. Яңгырлар да яхшы яуды, беренче укыс бар безнең ава бирсә. Апрель-майда Татарстанда явым-төшемнәр нормадан 2 тапкыр күбрәк булган. Нәтиҗәдә чәчү 2 атнага соңга кала. Хәзергә республикадагы 1 миллион 800 мең гектар мәйданның 1 миллион 700 меңе чәчелгән. Чәчү вакыты узып китү сәбәпле культураларны алыштырырга туры килгән. Ниндидер йогынты ясар дип без аны күрмибез үзебез өчен. Чөнки ул зур мәйданнар түгел. Хуҗалыкта һәр хуҗалыкның кем сыер тота, кем үгез тота, аларның үзләренең барыбер планнары бар инде. Бүгенгә 5 районда чәчеп бетергәннәр. Әтнә, Биектау, Актаныш, Лениногорск, Зәй җиңел сулап куючылар исемлегендә. Тагын 20 районда мәйданнарның 90%-тан артыгы чәчелгән. Буквально бер көнлек, бер-ике көнлек площадьда калды. Кукурузаны да шуның ише милләр. Основной культуралар безнең бөтен 8% чәчелеп бетелде. Чәчү эшләре озак баручылар арасында Питрәч, Саба, Югарыслан, Әгерҗе районнары бар. Бу аңлашыла да алар республиканың төньягындарак урнашкан. Әмма шул ук исемлектә Бөгелмә, Баулы һәм Чүпрәленең булуын ничек аңлатырга? Әлеге районнарда чәчү эшләре инде күптән төгәлләнергә тиеш иде. Әмма күрсәткечләре төньяк районнарны кысыман. Активности не хватает. Надо в любом случае постоянно выезжать, изучать опыт хороших хозяйств. Хәзер каткан җирне тырмаларга кирәк дип белгечләр. Ашлама сибү өчен соңгы 3 елда республикада 2 стационар сыекча комплексы төзелгән. Гектарына 72 килограмм исәбеннән ашлама әзерләнгән. Корткычлар, аурулар һәм чү бүләннәренә каршы агу сибә башлаганнар. Былтыргы ел нинди катлаулы килмәсен, быелга өмет зур. Узган елда бик матур башланып килә иде. Теге кышыда карлы булды, дымыда булган, но аннары матурайып кояш яктырып җибәрде, кызга хәтле йотып торды. Булсын өметләнеп торабыз, бик күп эшләнә, бик күп инвестиция кертелә. Узган елда авыр булды, хуҗалыкларның хәлләре дә тик җиңел дип әйтәсе килми, нагрузка да бар, кредит нагрузка да бар. Матур ел, яхшы күбрәк җыеп, бәясе яхшы булсын дип, шуңа дип өметләнеп торабыз. Бу чәчү компаниясе республикада иң кыйммәтлесе булган, чөнки ырлык, техника, запас частьләр ашламага бәя артты. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Тикшеру комитеты Лайыш районының Усат бистәсендә 5 яшьлек кызны эт талаганнан соң җинаять эше кузгаткан. Зыян күрүче баланың әнисе фикеренчә, җирле хакимият вәкилләре гаепле. Алар тиешле чара күрмәгән ди ул. Бистә халкы инде берничә ел дәвамында сукбай этләрдән куркып яши. Алар бирдә яшәүчеләргә берничә тапкыр һөҗүм иткән. Башкарма комитетта исә кулдан килгәннең барсында эшлибез. Тик урам этләренә каршы көрәштә безнең көчебез җитми. Канунны үзгәртергә кирәк дип аңлаталар. Теманы Илдар Сафиуллин дәвам итә. 5 яшьлек Вика әнисенә чытырдап ябышкан. Ул хәзер җиргә басарга да курка. Тән ярасы төзәлсә дә, сабыйның җан ярасы курку хисе озакка барыр. Менә бу куркыныч канлы кадрларны ана кеше телефонга төшереп алган. 2 көнлек шушы урында аның кызын эт талый. Әнисе белән бергә чүп түгәргә килгән булганнар. Җирдән чәчәк өзем дип берничә адымга гына тайпыла ул. Күз ачып йомганчы сабыйга эт ташланып, аны берничә мәртәбә тешлей. Әнисе көч хәл белән коткара алган. Хәзерге вакытта хирург, наблюдаемся. Эндоскопы поставили, уколы ясыйбыз. 90 дней концайын. Усат бистәсендәге бу хәлдән соң тикшерү комитеты җинаять эше кузгаткан. Башкарма комитеттагы җаваплы җитәкчеләрнең һәм этләр аулаучы оешманың ничек эшләвен тикшерәләр. Лайыш районының Усат бистәсендә этләрдән зыян күрмәгән хуҗалык юк диярлек. Кемнеңдер баласын тешләгән, кайберәүләрнең кәҗәсен, сарыгын, кош-кортларын ашаган. Кешеләр бузау кадәр этләрдән качып өйләренә урау юллар аша кайта. Менә эштән кайтып киләм. Юл аркылы ярты сәгать басып тордым. Зазюрный дигәннән. Менә шушындый зур эт чыкты. Бер бала кычкыра Артем ди. Ул Артем дигән малайны эт куып барды 50 метр. Балалар белән куркыныч чыгарга, мәктәпкә куркыныч барырга, бала бакчасына куркыныч барырга, кибеткә дә. Күптән шулаймы? Күптән уже, без 3 ел торабыз. Башта этләргә просто чиплар куйдылар колакларына ябыштырып, и все. И больше бер нәрсә дә юк. Эт минем балама нападать иттеләр. То есть ул бит инде яхшы эш түгел, без бит инде бездә бит кешеләр, бездә яшисебез килә. Бирдә йөрүче кешеләрнең башында бер генә уй, эт тешләмәсә генә ярар иде диләр. Ә инде этләрнең башында нинди уй икәнен беркем дә белми. Алар кайчакта менә шулай тыныч кына ятып торалар, ә инде кайчан кешеләргә ташланасын беркем дә белми. Бала түгел, малларны да 1 минут игътибарсыз калдырырга ярамый ди Владислав Константинов. Кулына зур таяк тотып йөри. Кәҗәләр бер сафка тезелеп сак кына хуҗа артыннан атлый. Явыз этләрдән алар да өркегән. Кто их знает, что у них в голове? Этнең ниятен белеп булмый бит. Алар кәҗәләрне куркытырга гына да мөмкин. Буып ташларга да күп сорап тормыйлар. Хуҗа безгә интервью биргән арада эт кәҗәләр янына килеп тә җиткән. Кеше тавышы ишеткәч, куак арасына кирип югалды. Урам этләрен аулаучы хезмәткәрләр монда ай сайын килә. Авыл җирлеге башлыгы әйтүенчә, ел башыннан бирле 16 сукбай этне алып киткәннәр. Но от того, что начипированы, зуб у нее не перестанет быть. Әйе, этләргә чип беркетәләр, тик аларның тешләре авызларында кала бит. Канунны үзгәртергә кирәк. Без бит этләрне юк итә алмыйбыз. Аларны тоталар, стерильләштерәләр һәм кире үз урыннарына кайтаралар. Һәр этнең хуҗасына паспорт бирергә кирәк. Ә колагындагы тамгасында кемнең эте икәне күренеп торсын. Минем тәкъдим мәрхәмәтсез яңгыраса да, хуҗасыз этләрне юк итәргә кирәк. 2020 елда Яшелүзән районында 10 яшьлек малайга этләр ташланган иде. Аның исән калуы могҗизага тиң. Шулай ук Биектау районының Шигали авылында иратны эт тешләде. Бүген Ульяновск өлкәсендә килеп чыккан фаҗига исә бөтен илне тетрәндерде. Анда 6 кешегә эт тешләгәннән соң кутру авыруы йыккан. Алардан тагын 3 кешегә бу куркыныч авыру күчкән. Эт ташлауның һәр очрагыннан соң җинаять эше кузгатылган. Тик бу хайваннар кешеләргә һөҗүм итүдән туктамый. Лайыш районыннан Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда югары медицина ярдәмен ничек күрсәтәләр? Россиянең сәламәтлек саклау өлкәсендәге илкүләм проекты бездә ничек тормышка ашырыла? Бүген моның белән Россиянең сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Виктор Фисенко танышты. Ул Биектау районындагы яңа төзелгән сырхауханәдә булды һәм Казанның 7нче шәһәр хастаханәсе каршындагы тернәкләндерү үзәген карады. Заманча җиһазландырылган яңа медицина комплексы ел башында ачылган иде. Ул илкүләм проект буенча төзелде. Бу үзәктә Россиядә әлегә тиңе булмаган технологияләр бар. Алар турында Фәйрүзә Мәҗитова да белеп кайтты. 87 яшьлек Тамара әби инсульт кичергәннән соң аягына баса алмый. 7нче шәһәр хастаханәсе каршындагы тернәкләндерү үзәгендә дәвалана. Махсус тренажерда кабат йөрүгә өйрәнә. Көненә 10 минут кына атласа да буыннары языла ди табиблар. Үзәктәге мөмкинлекләрне федераль җитәкче, илнең сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Виктор Фисенкога да күрсәттеләр. Протокол с амплитудой движения.
снижение спаза опоры, со скоростью ходьбы. Хәрәкәтләнү авыр булган кешеләргә дәвалану өчен монда төрле комплекслы физик күнегү кабинетлары бар. Анна Павлованың инсульттан соң сул кулы начар эшли. На руку, и на ногу, и на речь. Монда кулга да, аякка да, сөйләмгә дә игътибар итәләр. Һәр авыруны шәхсән дәвалыйлар. Мин ковидтан соң направление белән монда килдем. Бу яңа здание 4 көн йөрим, лечение алам. Лечениялары әйбәт. Мин очень довольна. Бош миендә тайпылышлар булган, кан тамырлары системасына зыян килгән авыруларны заманча тренажерлар ярдәмендә аякка бастыралар. Медицина үзәге 147 кешегә исәпләнгән. Монда участок табибы яисә сырхауханәдәге невролог юлламасы буенча кабул итәләр. Әлеге үзәктә акыллы палата да бар. Монда хәрәкәтләре шикләнгән авырулар дәвалана. Алар өчен монда шундый мөмкинлекләр тудырылган. Әйтик, тәрәзәне ачып ябу, телевизорны кабызып сөндерү өчен әлеге монитордагы төймәләргә бер карау да җитә. Илкүләм проект буенча салынган бу үзәк халык ихтыяҗларын исәпкә алып төзелгән, диде Виктор Фисенко. Ул бүген Биектау районында яңа төзелгән үзәк сырхауханәен дә карады. 2000 квадрат метрлы 3 катлы бинада 40 000 кешегә хезмәт күрсәтәләр. Үзәк хастаханә табиблары авыллардагы фельдшерлар белән видеолемтә аша аралашып киңәш бирә ала. Сырхауханәне 1 ел эчендә федераль программа буенча салалар. Ел башында Владимир Путин төбәк башлыкларына медицинада беренче звеноны яңарту бурычын куйган иде. Все эти изменения, которые сейчас происходят в здравоохранении, они действительно, можно так сказать, являются народными, потому что они отвечают... Медицинадагы яңа корылмалар, ФАПлар, сырхауханә, тернәкләндерү үзәкләре халык өчен эшләнгән. Аларның ихтыяҗларын күздә тотып төзелә. Татарстанның медицина корылмаларын һәм мондагы мәгълүмати технологияләрне бары тик уңай яктан бәялим. Все эти объекты, все эти процессы, они действительно отвечают наиболее острым потребностям наших людей. Соңгы 1 елда Татарстанда сәламәтлек саклау өлкәсендә берничә яңа корылма сафка бастырылган. Быелның апрелендә туберкулезга каршы диспансер, узган ел ДРКБ базасында балалар онкология үзәге, Чаллыда гематология, хирургия һәм онкология үзәге ачылды. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Әле коену сезоны башланмады, инде 13 кеше суга батып үлгән. Бу турыда ГИМС хезмәткәрләре хәбәр итә. Бүген алар коткаручылар, медицина хезмәткәрләре янгын сөндерүчеләр белән берлектә Казансу елгасында өйрәнүләр үткәрде. Су уртасында килеп чыккан янгынны сөндереп, зыян күрүчеләрне коткардылар. Мондый өйрәнүләр ел сайын үткәрелә, хезмәткәрләр әзер булып торырга тиеш диләр. Утта янмый һәм суда батмаучыларның эшен Чулпан Касыймова күзәтте. Су уртасындагы кеше судныга ут капкан, ул шартлый һәм кешеләр суга сикерә. Бу турыда 112 хезмәтенә шалтыратып хәбәр итәләр. Коткаручылар махсус транспорт белән ярдәмгә ашыга. Өйрәнүләр шундый сценарий буенча үтә. 2 кешенең сәламәтлегенә зыян килгән, аларны моторлы көймә белән катерга алып киләләр. Медицина хезмәткәрләре каршы ала. Катер «Лидер» является многофункциональным катером. Бу лидер дип аталган күп функциялы катер. Анда янгын сөндерү һәм медицина җиһазлары урнаштырылган. Шуңа зыян күргән кешегә урында ук ярдәм күрсәтергә була. Позволяет оказывать незамедлительную помощь. Хәзер суның температурасы бары 12 градус. Шуңа кеше 15 минуттан артык суда булса, туңып үләргә мөмкин диләр. Шул арада якындагы камышларга ут каба, алар яна башлый. Бирегә янгын сөндерүчеләр килә. Өйрәнүләр шундый сценарий буенча дәвам итте. Мондай өйрәнүләр ел сайын коену сезоны башланыр алдыннан уздырыла дип белгечләр. Балыкчылар да иминлек кагыйдәләрен үтәми, саксызлыклары күп очракта үлемгә китерә. Шуңа коткаручылар, медицина хезмәткәрләре, янгын сөндерүчеләр махсус техника һәрвакыт әзер булырга тиеш. 13 человек у нас погибло уже в этом году. Бу ел башыннан 13 кеше суга батып үлде. Узган ел бу вакытта 15 шундый фаҗига теркәлгән иде. Күптән түгел Минзәләдә балыкчылар су астына китте. 5 июньнән балык тотарга ярый башлый. Кешеләр кече суднолар белән сулыкларга чыга башлаячак. Без барысына да әзер булырга тиеш. Вода уже была прогрета. Коткаручылар фаҗига килеп чыккан һәр урынга да барып өлгермәскә мөмкин. Шуңа белгечләр куркынычсызлык кагыйдәләрен истә тотарга киңәш итә. Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Цифрлаштыру елы уңайыннан Тинчурин театры һәм Казанның Габдулла Тукай әдәби музее уртак иҗади проект башлап җибәрде. Бүген Софт татарча дип аталган иҗади лаборатория эшли башлады. Анда татар драматурглары пьеса язарга тиеш була. Төп герой Тукай музеенда экскурсияләр уздыра торган робот Апуш. Ул спектакльдә катнашачак. Апуштан артист чыгарма. Безнең репортаж. Без сезне татар халкының күренекле шагыйре Габдулла Тукайның әдәби музеенда күрергә шатбыз.
Татарча камил сөйләшә торган түбәтәй кигән апош кушаматлы әлеге робот инде күптән Габдулла Тукай әдәби музееның алыштыргысыз хезмәткәренә әйләнде. Бирдә ул кунакларга экскурсияләр уздыра. Бүген апош белән танышырга драматурглар килде. Бер кешене күрсәк, күзләре белән, шул кешегә гашык була һәм күзләре белән аның артыннан карап йөри. Иҗат әһелләрен робот белән юкка гына таныштырмыйлар. Тинчурин театры аның катнашында яңа спектакль чыгарырга җыена. Шул максаттан иҗади лаборатория оештырганнар. IT индустрияда монда Татарстанда күп кенә эшләп бара инде, яңа биналар да төзиләр, яңа шәһәр дә бар. Әмма бу мәдәният өлкәсендә инде шул тема улы ничектер күтәрелми. Шуңа күрә инде цифровизациялы булгач та инде безнең Татарстанда шундай әйбер уйлап чыгарып инде эшләргә ниятләндек. Иҗади лабораторияның нәтиҗәсе буларак драматурглар роботка да роль биреп пьеса язарга тиеш була. Аны яңа театр сезонына әзерләргә ниятлиләр. Спектакль театрда уйналырмы, музейдамы, әлегә билгеле түгел. Шын мәгънәсендә шуны әйтәм, роботны бер дә музейдан чыгарып җибәрергә теләмибез, чөнки аңа бит һәр көндә тамашачылар килә, аның үз тамашачысы бар. Һәм ул үз вазифасын беренче чиратта туры башкарырга тиеш. Техник якларын уйлап бетерәсе була. Апош Тукай музеенда 2018 елдан бирле эшли. Ул татар телендә сөйләшә торган дөньядагы бердән-бер робот. Татарстанда исә бердән-бер робот-экскурсовод. Апошның мөмкинлекләренә килгәндә, ул ике төрле тизлек белән атлап йөри белә. Мәсәлән, аның хәзерге атлавы тиз булып санала. Шулай күреп торугызча, ул башларын төрле якка бора белә, кулларын күтәрә. Ә инде сөйләвенә килгәндә, ул әлегә алдан яздырылган текстларны гына сөйли, ләкин инде кирәк булса, җырлап та җибәрергә мөмкин диләр. Иҗади лабораторияда катнашырга 10 драматург теләк белдергән. Пьесларга карата таләпләр дә бар. Роботтан кала анда Тинчурин театрының 5 өлкән артисты катнашырга тиеш. Спектакль үзе өлкән буынның замана техникасына мөнәсәбәте турында булачак. Мисал өчен алсак, Яндексның Алисасын, Сирин алсак, аларның ничек сөйләшүе безнең сөйләмне чагылдыра чынлыкта. Һәм безгә подстроенный ясалма интеллект. Һәм кызыклы булыр иде, әгәр дә шул апуштан шундый ясалма интеллект итеп кулланып булса, голосовой помощник кебек, ул ничек сөйләшер иде? Мин ни өчен робот белән сөйләшер идем? Әгәр дә мин бүтән сөйләшер кешем калмаса. Бигрәк тә өлкән кешеләр. Менә мин әбиләрне күз алдына китергәч, әби тик торганын робот белән барып сөйләшми, телевизор карамый. Әгәр дә аның сөйләшер кешесе булса. Шуңа күрә ниндидер бер кысалар кирәк роботка аралашырга. Робот катнашында спектакль татар театры тарихында беренчесе булачак. Драматургларны алда кызу эш көтә, ә тамашачыларга көзгә кадәр көтәсе генә кала. Илгиз Шәкүров, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бу елларда Казанның Аккош күле тирәсендә зур гастрофест оештырылачак. Монда төрледән төрле ризык пешереп, килүчеләргә тәкъдим итәчәкләр. Барбекю ясаячаклар, фермерлар үз товарын сатачак. Кунаклар өчен милли ризыклар да әзерләнә. Моннан тыш төрлечә кыздырылган ит, бургерлар, үз рецептлары буенча әзерләнгән эчемлекләр булачак ди оештыручылар. Күлләрдә фонтаннар ясалачак, спортның су төрләре буенча осталар трюклар күрсәтәчәк. Шулай ук спорт ярышлары, балалар өчен күңел ачу мәйданнары, учак янында җырлар, ярминкә көтелә. Фестиваль Гоннан кичке 8-гә кадәр дәвам итәчәк. Бүгенге көн шундый яңалыклар белән истә калды. Тапшыруыбыз тәмам. Исән-имин булыйк. Запишись в мае и получи возможность вылечить варикоз лазером за 1 рубль. Прием флеболога и УЗИ вен обеих ног за 1500 рублей. Московский сосудистый центр на Закиева. Телефон +7 843 717 79 97. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. В России каждая женщина может позволить себе потрясающий крем Любава каждый день. Любава – мой любимый крем. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 8,9% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Ну все! Мухам кранты! Пленных не брать! Кра от мух! Внимание, акция! Уничтожь колорадского жука и получи подарок! Акция «Карада плюс подарок».
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Ниһаять, җәй җитә. Агачлар яшелләнде, сандугачлар сайрый, көннәр җылынды, озынайды. Татарстанда антициклон хөкем сөрә. Җылы һәм кояшлы һава торышы сөендерәчәк. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Павловзнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава 23 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада кояшлы температура 24 градус. Төньяктан Пактаны Шәгырҗи Менделеевскида аяз 25 градуска кадәр җылыта. Төньяк көнбатыштан Парша Кукмара Балтачта алмашынучан болытлы һава явым-төшемсез 24 градус җылы. Көньяк көнбатыштан Булгарбай Чүпрәлдә кояш сөендерәчәк җылылык 25 градус. Чистая Нурлатмамадышта аяз көн 24 градус җылы. Алдагы көннәрдә һава торышы үзгәрми. Мәркәзебез Казанда аяз көн явым-төшемнәр көтелми, температура көндез 23-25 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 52%, җирнең магнит кырытыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.